Исәнмесез, җыр-моң сөючеләр. Сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Сезгә алтын көз мизгелендә күтәренке кәефләр теләп, җылы эчтәлекле тәбрикләү хатларына күчәбез. Бүген безнең гаиләбездә зур бәйрәм дип башлана тәүге котлау хатыбыз. Бозытамак авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Югары Яркей авылында игелекле гомер кичерүче. Безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң сөекле кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез Әлфинә Фарих кызы Фахруллина матур гомер бәйрәмен 55 яшен каршылый. Без, аның якыннары, бергә җыелып, ихлас күңелдән алтын күзләр алып килгән туган көне белән кайнар котлыйбыз. Иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Сөеклебез безнең бик тырыш, чырыш, уңган кеше. Кулыннан килмәгән эше юк. Пешергән аш-сулары, камыр ризыклары ашап туйгысыз, телеңне йотарлык була. Тәрәз төбендә үстергән гөлләре ел әйләнәсендә матур-матур чәчкәләргә күмелеп утыра. Безнең кадерле кешебез гомер буе авыр хезмәттә эшләсә дә, бер вакытта да зарланмады. Үз эшен җиренә җиткереп, намус кушканча башкарды. Һәр вакытта да җырга, моңга дәртле булды. Тормышка гашыйк булды. Гомумән алганда, ул безнең ягымлы, назлы, хәстәрлекле нәнә иде. Өч оныгы, өч күз нурлары өчен җан атып, уф итеп торучы да. Аларны килгән саен кадерләп, назлап кына торучы да. Киң күңелле, сабыр холыклы, кунакчыл, яраткан кешебезгә дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең корычтай ныклысын, гомернең озынын телибез. Киләчәк тормышың матур вакыйгаларга бай булсын, шатлык сөенечләре күп булсын. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син, авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч тормыш белән гел шат яшә. Озын гомер безнең теләкләр. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, озак яшә. Бәхет шатлык белән гомер ит. Чәчәкләргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың һәм оныкларың. Хөрмәтле юбилярыбыз Әлфинә Фарих кызы, без дә сезне 2-5 билгесенә лаек булугыз белән ихлас күңелдән тәбриклибез. Киләчәктә дә аткан һәр таңга, туган һәр көнгә шатланып кына, иң якын кешеләрегез белән бергә тормышка сөенеп кенә яшәргә язсын дибез. 55 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Язмышымның төрле чагы булды, кайгыларга башым имәдем. Өмет эзли, бәхет эзләп йөрдем, аша яба дөнья капкасын. Канәгатьмен тапкан бәхетемне, тик Ходаем гына сакласын. Өмет эзли, бәхет эзләп йөрдем, аша яба дөнья капкасын.
düşün canını жылытсын. Утлар сулар кишіп әр вақытта минем белән бергә юл тотсын. Өмет үзми бәхет эзләп йөрдем, аша-яба дөнья капкасын. Канәгатьмен тапкан бәхетемне, тик Ходаем гына сакласын. Өмет үзми бәхет эзләп йөрдем, аша-яба